Район газетасының беренче саны 1930 елда дөнья күрә. Быел ул үзенең 90 еллыгын билгеләп үтә. Шушы вакыт эчендә газетабыз бик күп вакыйгаларны үз иченә алды. Сугыш чорында тылдагыларның яшәешен чагылдырды. Сугыштан соң илне торгызу буенча эш барышы турында җиткереп барды. Совет чорындагы мотор мизгелләрне тасвирлады, проблемаларны күтәрде. Аларны шишу юлларын табарга тырышты. Алдынгылар үрнәк кешеләр турында язды. Атнага 2 тапкыр чыккан район газетасын элек тә көтеп алдылар, хәзер дә яратып укыйлар. Өлкәннәр дә, яшьләр дә, авыл хезмәтчәннәре дә, шәһәр халкы да, балалар да, һәрберсе безнең газетада үзләренә кирәкле мәгълүмат таба ала. Арча хәбәрләре ул безнең үзебез яши торган районыбызның, шәһәребезнең тормыш агымын, авыл хуҗалыгы дибез әйтмә, төзелеше, мәдәнияты, мәгарифе, спорт өлкәсеме, бөтенесендә аларның уңышларын, проблемаларын, шушы үзебез белән янәшә яши торган, эшли торган кешеләрнең хезмәтен яктыртып бара торган, матур итеп яктыртып бара торган газета. Журналистларыбыздан кала безнең күллиятыбызның да үзенең хәбәрчеләре бар. Шулар арасында инде күллиятыбызның укытучысы Барик Хаимович һәр вакытта да күллиятыбызда үткәрелгән спорт чаралары турында төрле яңалыкларны һәр даими рәвештә җиткереп тора. Шулай ук инде күллиятыбыз укытучысы Фәрис Сәткиевич тагын шигырьләр яза һәм аның шигырьләрен Арча хәбәрләре газетасы битләрендә күрергә мөмкинлек бар. Арча хәбәрләрендә яхшылыклар гына түгел, анда хискәри яклар булса да, менә безнең Свердлов урамында бер парк бар иде, ташланып хәлдә иде. Газета чыгарганнан соң минем күңелем түзмәде. Без кешеләр белән сөйләшеп, ул паркны яңарттык. Бүгенге көндә парк менә шушы хәлдә. Бик яратып укыйбыз, бәйрәм безгә. Менә шул Арча хәбәрләрен укыштырып, карап, электә яхшы гәзит булды инде ул. Хәзердә килеп тора безгә. Аннан аерылган юк, барабыз дөнья хәлләрен белешеп. Газетабыз матбугат чаралары арасында үткәрелгән республика бәйгеләрендә дә күп тапкырлар җиңеп чыкты. Татмедианың легендар бренды бәйгесендә, легендар газета номинациясында беренче урынны алды. Бу җиңү үзе күп нәрсәне аңлата. Аның халык белән бергә атлавы, районыбыз халкы мәнфәгатьләрен кайгыртуы, аларның проблемаларын күз алдында тотып, шишу юлларын табарга тырышуы турында сөйли. Хөрмәтле район газетасын яратып укучылар, даими алдырып баручылар, 90 ел дәвамында бер сукмактан атладык, шатландык, борчылдык, эшләдек, җиңдек. Алда да юлларыбыз аерылмасын иде. Сезнең игътибарыгызга күңелле яңалык та җиткерәбез. 16 майдан 26 майга кадәр газетага язылу 10 көнлеге уздырыла. Бу көннәрдә сез Арча хәбәрләре район газетасына арзан бәядән, ягъни 644 сум 70 тиеннән һәр почта бүлекчәсендә языла аласыз. Мондый мөмкинлектән файдаланып калырга тырышыгыз. Алдагы ярты еллыкта да бергә булыйк, район вакыйгалары эчендә кайныйк.